Илхам Шакиров татар халкы өчен, безгә, җырчыларга да бик үрнәк, бөек шәхес булып калачак. Әлбәттә, Илхам абый белән эшләргә туры килде. Бу безнең өчен зур бәхет. Күп кенә гастрольләрдә, татар мәдәнияте көннәрендә, төрле регионнарда, бергә концертларда катнаша идек. Бергә поездларда, автобусларда барган бар. Илхам абый бик сөйләшә, матур сөйләшә иде. Артык күп сүз сөйләми иде, әйбәтләр сатмас иде. Ул бик күп нәрсәне белә иде. Аны энциклопедия дип тә хәтта атыйлар иде. Татар энциклопедиясе дип. Ул политика белән дә, экономика белән дә, илнең, хәтта татар халкының гына түгел, Россиянең bütün яңалыкларын белеп тора иде. Җыр мәсьәләсенә килгәндә инде әлбәттә ул ниндидер эталон булып тора күпләргә. Ул аның җырлары да бит төрле стильдә. Ул классик җырларда башкарды, эстрада җырларында башкарды, халык җырларында бик матур итеп башкара иде. Такмакларны да яхшы итеп җырлый иде. Шуңа күрә аның җырларын, аның моңнарын без сакларга тиеш, яшь буынга бирергә тиеш. Яшь җырчылар да ул җырларны башкарсын иде. Аның җырлары, моңнары безнең күңелләрдә, йөрәкләрдә мәңге сакланыр. Урыны җәннәттә булсын, рухлары шат булсын.